Хайырлы ирте, Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Габадуллина безнең бүгенге тапшыруда. Бір батырлык тарихы махсус хәрби операция барышында мөгъҗиза китереп чыгарган танкистларның берсе Татарстан егете сөйләгәннәрдән. Танымаслык итеп үзгәрү Сабадагы үзәк китапханәне һәм аның ишек алдындагы паркны төзекләндерү эшләрен быелның сентябрь азагына тәмамларга җыеналар. Абыстайлар килә төркем Татарстанда беренче тапкыр ак яулыклы абыстайлар форумы узды. Эшлекле мәҗлестә нинди мәсьәләләр кузгатылды, аларны чишү юллары бармы? Алёша исемле танкның экипажы ялгызы гына ВСУ колоннасы атакасын җиңеп чыга. Ул бүләкләргә тәкъдим ителәчәк. Татарстан егете сугыш кырында мөгъҗиза тудырган танкистларның берсе. Идет 8 единиц техники, а у нас там один Алёша. Новодаровка янында булган бу вакыйга вакыт узу белән хәрби югары уку йортларында дәреслекләргә һичшиксез кертеләчәк. Бер танк дошманның 8 бронемашинасына каршы тора. Ышаныч зур, ләкин алга таба ниләр буласын беркем дә көтмәгән. Дошманның бөтен техникасы санаулы минутларда юк ителгән. Шул исәптән мактаулы леопардларда. Бу сугыш белән Ласка кушаматы машина командиры җитәкчелек иткән. Эффект неожиданности, скорее всего, был на стороне ихней, потому что они просто не ожидали этого. И все. Ну, видите, получилось. Күзәтү алып барган пилотсыз очу аппараты операторлары шок хәлендә. Әмінә сугыш машинасының Татарстан Тува сугышчысы да булган интернациональ экипажына ул вакытта хискә бирелү кайгысы юк иде. Страх, не страх, паника там не дает. Просто работал по команде командира. Когда вступаешь в бой, там эмоции на другой план отодвигаются. Там работа. Понимаешь, что можно и не выжить, поэтому работа выходит уже на другой уровень. Бөтен дөнья әлеге батырлык үрнәге булган вакыйга белән сокланган арада егетләр үзләре тыйнак кына артиллерия ярдәменнән башка безгә күпкә катлаулырак булыр иде диләр. Артиллерия нам очень сильно помогла. Очень точно работала. Бу батырлык өчен экипаж югары дәүләт бүләкләренә тәкъдим ителгән. Сүз уңаеннан бәрелештән соң танкның бер генә кырылган җире дә юк. Казанда батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәге эшен дәвам итә. Ул бер тәрәзә принцибы буенча эшли. Хәрби хезмәткә контракт төзергә теләгән һәр кеше анда мөрәҗәгать итә ала. Бер тәүлек эчендә барлык документларны да рәсмиләштергә була. Контракт төзүгә бәйле барлык сораулар буенча бердәм 117 телефон номерына шалтыратырга мөмкин. Шулай ук махсус булдырылган порталда җавап алырга була. heroes-tatarstan.ru. Безнең экранда барлык адреслар һәм контактларны күрә аласыз. Исегезгә төшерәм, соңгы мәгълүматлары буенча Россиядә оборона министрлыгы белән контракт төзергә теләүчеләр саны арта. Контракт хезмәтендәгеләрнең барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар кебек үк ташламаларга ия. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында ай саен 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Башка темаларга күчәбез. Иртәнге сәгатьләрдә һава торышы турында мәгълүмат кмачау итмәс. Бүген 3 август пәнҗешәмбе көнне республикада урыны белән яңгыр, алмашынучан болытлы һава фаразлана. Көндез җил тизлеге секундына 14 метрга кадәр җитәчәк. Көндез һава температурасы 31 градус җылы була. Җомга көнне 4 августта һава торышында сизелерлек үзгәрешләр булмас дип көтелә. Шулай ук кыска вакытлы яңгыр, алмашынучан болытлы һава. Көндез максималь температура 32 градус. Күпләрнең яраткан сезонлы ашамлыгы ул яшелчә салаты, әмма җәйге өстәленә тәмле шашлыктан башка да күз алдына китереп булмый. Әлегә урамдагы эссе һава торышы җиңелрәк итне сайларга этәрә. Әмма кыш ите бәяләре Татарстан мәгълүматларына караганда гыйнварда 1 килограмм өчен 152 сум торган булса, хәзер аның бәясе 200 сумга җиткән. Артуның сәбәпләре, нәтиҗәләре һәм фаразлары турында алдагы язмада. Моңарчы кешеләр тавыкны чистарткан булсалар, хәзер тавык түшкәләре бәясе сатып алучыларның акча янчыкларын чистарта. 3 ай эчендә тавык итенең бәясе 27%-ка, яки 40 сумга арткан. Ел башында килограммы 152 сум торса, апрель аенда 8 сумга бераз кимесә дә, бу айда бәяләр 200-га кадәр күтәрелгән.
Потреблению корма, оборудование, где оно содержится, это технологии содержания, то есть это помещение, электроносители, энергоносители, да, соответственно, зарплата, налоги, все соответствующие, все это накладывается на определенное число и получается определенная цена. Билгеле, бәяләрнең күтәрелүе берничә факторларга бәйле. Беренчедән, әлеге продуктка бәяләрнең артуы аны куллану артуы белән бәйле. Икенче сәбәбе җитештерүчеләрнең ит ташу һәм бәясе арткан ягулык, майлау материаллары белән бәйле. Өстәвенә, кыш ите җитештерүнең үз кыйммәте дә арткан. Азык өстәмәләре, җиһазлар һәм чыгым материаллары компонентлары кыйммәтләнгән. Барлык факторларны исәпкә алып, аларны акча эквивалентына күчергәч, итнең уртача бәясе килеп чыга. Бүгенге көндә республика кырларында урак дәвам итә. Белгечләр фикеренчә, уңыш шулай чыккан очракта да тавык итенең бәясе акрынлап кимергә тиеш. Шулпан Амери, Ангелина Морозова, Искәндәр Төмәнев, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Алдагы берничә минутта авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нечмәтдинова. Рөстәм Миңнеханов Африка илләре вәкилләре белән очрашудан соң эш төркемнәрен булдырырга һәм көчәйтергә кушты. Бу хакта журналистларга вице-премьер, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Мурат Җаббаров хәбәр итте. Ул Рөстәм Миңнеханов белән берлектә Санкт-Петербургка үткәрелгән Россия-Африка саммитында катнашты. Исегезгә төшәбез. Рөстәм Миңнеханов Мавритания Ислам Республикасы премьер-министры, Ангола һәм Тунис тышкы эшләр министрлыгы башлыклары белән очрашты. Биредә хезмәттәшлек турында сүз алып барылды дип ассызыклады Мурат Җаббаров. Бу илләрнең азык-төлеккә, бертеккә, озак саклана торган продукцияга ихтыяҗы бар. Рөстәм Галиевич поручение бар бирде. Безгә кызык илләрне, Африка илләрен без йөреп чыгып, делегация әзерләп, Рөстәм Галиевич та киләчәктә ул илләрне йөреп чыгам диде. Апас аграриялары катлаулы һава шартларында урып-җыю эшләрен алып бару белән беррәттән кышка әзерлекне дә онытмыйлар. Мигезле эре терлек асраучы Ибраһимовлар хайваннарның баш санын киметмичә, эре комбинатларны һәм заводларны сөт белән тәэмин итүче сөтчелек комплекска әверелгәннәр. Мең башка исәпләнгән сөт комплексын республика президент программасы ярдәмендә 2 ел элек төзегәннәр. Грант 25 миллион сум тәшкил иткән, 400 сыерны Алманиядән сатып алганнар. Әлеге комплекс белән Тахир Ибраһимовның улы җитәкчелек итә. Кызганычка каршы, үзе белән очрашырга насыйп булмады. Эш буенча командировкага киткән иде. Ләкин бүгенге күрсәткечләр белән Ибраһимовлар гаиләсе аеруча горурлана. 2 ел элек 5 тонна сөт сауган булсалар, бүген алар 17 тоннага якын сөт җитештерәләр. Заманча технологиялар ярдәмендә савым процессы вакытында һәрбер сыерга чип беркетелә. Әлеге җиһаз мәгълүматны системага тапшыра. Күгәрченнәр, каргалар һәм башка кошлар фермага үтеп кермәсен өчен махсус Дагыстаннан карчыгасын ияләштергәннәр. Тау итегенә ашаучы йырткыч сакчы ролен башкара. Фермага чит җан ияләрен якын китерми. Бушлай ук савымның артуына китерә дип раслый мал табиблары. Бер сыер башыннан якынча 24 килограмм сөт савып алу мөмкин эш дип саныйлар. Нурла цеты предприятиесе үз чималыннан продуктлар җитештерүченең циклын оештырган. Быел 6000 гектар бертекле ашлык суктыру көтелә. Быдай, арпа, сылы, кукуруз сортларга һәм классларга бүленә. Бер өлеше икмәк пешерүгә, икенчесе фураж азыгына тотыла. Хуҗалыкта 5000 баштан артык мөгезле эре терлек бар. Ынны үз тегәрмәннәрендә тарталар һәм үз икмәк пешерү комбинатына җибәрәләр. Икмәк социаль учреждениялар һәм күрше районнар кибетләренә китерелә. Безнең ипи чынлапта үзенең технологиясе белән башка ипиләрдән аерылып тора. Әгәр башка пекарняларда ипине башыннан ахырына хәтле санасаң 3-4 сәгатьтә пешсә, безнең 6 сәгать һәм выше вакыт уза, то есть секрет инде именно технологиясендә, брожениясендә. Янәшәдә генә камыр ризыклары һәм тәм-тым әзерләү цехы урнашкан. Тутырма, сосисклар, ярым фабрикатларны үзләре җитештерә. Былтыр ит продукциясын сатып 67 миллион сум акча эшләгәннәр. Ул сөт бездән үзебезнең хозяйстволардан килә, Нурла сөтеннән. Без эшкәрткән продукцияны безнең мәктәпләр, садиклар, больницаларга җиткерәбез. Алар бик яратып алалар. Комбайннарды бит алдан әзерләп куйдык. Бәйгесе көндә бездә 8-9 комбайн кырда эшли. Бу кырда именно пока 6.
Ну, бөтен хозяйстволарда тагын эчсе горючий смазочный материал бит. Тоже бар, Аллага шөкер, проблемалар кендә юк, эшләргә. Һәр көнне 27 тоннага кадәр сөт эшкәртелә һәм 14 төрле продукция җитештерелә. Шимал терлекчелек фермасыннан алына. Продукцияның сыйфатын махсус лабораториядә тикшерәләр. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нечметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Татарстанда беренче тапкыр ак яулыклы абыстайлар форумы узды. Эшлекле мәҗлестә нинди мәсьәләләр кузгатылды, аларны чишү юллары бармы? Абыстайлар форумыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Өлкән абыстайлар форумы башланып китте. Менә биредә кул эшләреннән төзелгән күргәзмә. Менә минем өстемдә дә яңача стильдә бәйләнгән шарф шәл. Аны Фирдисә алып килгән. Фирдисә ханым күптән шөгыльләнәсезме кул эшләре белән? Кул эшләре белән күптәннән шөгыльләнәбез. Булары инде үзебезнең туган якта балык бистәсендә бәйләнгән әйберләр. Бу һөнәргә 100 елдан артык авылы белән бәйлиләр бездә шәлләрне. Агы, карасы төрлесе инде. Гомумән безнең балык бистәсендә менә шилтәрләр уру һөнәре булган. Җәй көне мамык шәлләр турында уйламыйбыз шул. Чананы җәйдән әзерләргә кирәк дип искәрткән илгәрләребез. Абыстайлар форумына махсус әзерләнгән күргәзмә бик бай. Һәр почмагы буыннан буынга күчеп килгән милли мирасыбызны чагылдыра. Мин милли алкалар, милли әһәңнәр белән баетылган эшләнмәләр эшлим. Бу инде алка, изү, шулай дип татар кызларын үзебезнең әби-бабаларыбыздан калган милли мөхиткә якынайтам дип әйтим. Татарстан Диния нәзарәтендә үткәрелгән эшлекле мәҗлесне мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин ачып җибәрде. Хафиз Билкишгә әйтәбез, хатын Казанчыга әйтәбез. Хафизаты да хаҗи. Хаҗи шулай бит. Мугаллим, мугаллима. Устаз. Устабикә шулай бит. Форумда катнашучылар Казан һәм Татарстан районнарындагы мөслимәләр берлеге җитәкчеләре, мәчетләрнең өлкән абыстайлары. Камил хәзрәт әйткәнчә, араларында хафизә, хаҗия, мугаллима, устабикәләр дә бар. Һәр кайсыгыз Аллаһ Субхана Тәгаләнең биек сәламе белән сәламлыйм. Әлеге форумны оештыру Россия һәм Татарстан мөслимәләр берлеге рәисе Наилә Җиһаншина фикеренчә күптән өлгергән мәсьәлә. Без көн сайын ниндидер үзебезгә яңа эшләр табабыз, чөнки халык белән аралашабыз, халык арасында яшибез. Шунда халыктан без ишетсәк, менә бездә шундый менә чишелә алмаган проблема бар дип, әлбәттә без шул юнәлештә үзебезнең кирәкле затлар булырга омтылабыз, теләк белдерәбез. Бу форум башлангычы гына, киләчәктә төрле юнәлештә эш алып баручы абыстайлар институты оештырылу күздә тотыла. Аның эшчәнлеге белән форум барышында чыгыш ясаучылар таныштырды. Дини һәм әхлакый белем бирү, социаль ярдәм, хәйриячелек, хәләл ризык пешерүчеләр юнәлешен үстерү, аларны Россия күләмендә таныту. Әлеге эшләр мөслимәләр берлеге тарафыннан өлешчә башкарылып килә, әмма абыстайлар институты булгач, вәкаләтләр дә, мөмкинлекләр дә арта. Абыстайлар алабитне гомергә абиләр чыксан алганнар. Һәм алар бала тәрбияләүдә иң хәлиткеч рольне уйнаучы кешеләр булганнар. Әниләре эштә булган көндәр буена, әбиләр нәкъ менә бала тәрбияләүдә булганнар. Хәзерге заманда ул үзгәрәк, бала тәрбияләү күбрәк әбиләргә түгел, балалар бакчаларын һәм башка шундый урыннарга кайтып калды. Тәҗрибәле журналистның сүзләре рас килде. Форумның үзара фикер алышу өлешендә нәкъ шул мәсьәлә кузгатылды. Азнакайдан Гөлшат Шәйхулова аныгым татар телендә идәгенә аралаша. Балалар бакчасында да, мәктәптә дә балалар үзара татар телендә сөйләшми дип чаң суга. Җәйге ял вакытында авылда оештырылган лагерьларда да шул хәл кабатлана, диде Гөлшат ханым. Һәм аның фикерен форумда катнашучылар да күтәреп алды. Бу мәсьәләгә дәүләт вәкиле буларак Нурия Хашимова ачыклык кертте. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан бу юнәлештә эзлекле эш алып барылуында аерым билгеләп үтте. Шулай ук кайбер әбиләр, дәү-әниләр үзләре оныклары белән татар телендә аралашмавын тәнкыйтьләде. Шул кадәр яратасыз оныкларыгызны. Сез вакытта җимерә шул оныкларыгыз белән русча сөйләшәсез. Мин моны күргән кеше, белгән кеше буларак әйтәм. Сез һаман тагын хөкүмәт, министерство, мәктәпләр дисез. Бу бик дөрес фикер түгел. Министерстводагы безнең министр да бик бу темага бик игътибар итә, бик зур эшләр эшләнә.
Хатын-кызга җәмгыятьтә дә, гаиләдә дә бик күп вазифаларны үз өстенә алырга туры килә. Форумда 2 буын вәкилләре, әбиләр һәм әниләр катнашты. Әни ул мәдрәсә. Безнең абыстайларыбыз, акъяулыклы әбиләребез, хатыннарыбыз, алар бит теге икеләтә. Әмма әниләр, чөнки беренче үз балалары өчен, аннары икенчедән җәмгыятебез өчен, алар бит нәкъ телебезне, гореф-гадәтләребезне, динебезне саклаучылар һәм шуны менә алга таба шушы байракны күтәреп алып баручылар. Әлеге сүзләрнең мөһимлеген аңлап оештырылды да инде абыстайлар форумы. Беренчесе генә булса да, берәгәйле узды. Мөслимәләрнең шушылайтыр бергә тупланып, җыелып, нидә булса фикергә килү, матурлыкны күрү, үзара киңәшләшү әлбәттә кирәк. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Сабада район күләмендә баручы төзелеш реконструкция эшләре ел әйләнә туктамый. Берсен төзиләр, икенчесен төзекләндерәләр. Республикада тормышка ашырылучы ил күләм проектларда тулы күләмдә гамәлгә куела. Соңгы иң зур ремонт эшләре бүгенге көндә Саба район үзәк китапханәсендә алып барыла. Аның янәшәсендә парк төзелә. Тулырак киләсе язмада. Академик Әбрәр Кәримуллин исемен йөртүче район үзәк китапханәсе бинасы 1964 елда район комитеты буларак сафка баса. Ул еллардан соң бина статусы буенча үзгәреш кичереп, 1991 елдан китапханә ролен үти. 15 еллык ремонт кичергән китапханә быел республика программасы нигезендә өр-яңадан реконструкцияләнә. Төзекләндерү эшләрен Казан шәһәренең Интехстрой төзелеш оешмасы алып бара. Бөтен нәрсәне үзгәрттек. Безнең монда коры стена гына калды. Бөтен штукатурларына кадәр демонтаж ясап, яңада менә штукатур итеп, яңа идәннәр, стяжкалар, бөтенесен эшләп, андары фасадларны тоже үзгәртәбез. Түбәләрен яңарттык. Коридор идәннәренә мрамор плитәләр җәелә, бүлмәләрдә зур үзгәрешләр сизелә. Кайберләре берләштерелгән, ә менә элек китаплар торучы зур зал укучылар өчен була. Анда башкыштан күтәрелеп балкон өлеше эшләнә. Ә тарихи чорны хәтерләтеп торучы бөек юлбарчы Владимир Ленин сүрәте үз урынында кала. Безнең китап укучыларыбыз әле танымый торыр дип уйлыйбыз, чөнки тышкы өлеше, фасады да һәм эчтәге бүлмәләр бүленеше дә инде күп үзгәрешләр кичерде. Һәм укучылар өчен, барысы да укучылар өчен, аларга җайлы булсын өчен эшләнә. Дизайн проекты буенча китапханәнең каршы ягында түбә өлешендә киштәләргә төзелгән китаплар, ә яны басып торган 2 китапны хәтерләтәчәк. Биредә тагын бер яңалык, китапханә ишек алдында парк төзелә. Ул торак һәм шәһәр мөхите милли проекты кысаларында эшләнә. Шартлы рәвештә хәзергә аны Тукай паркы дип йөртәләр. Ә паркта бөек шагыйребез Габдулла Тукай бюсты ял итү, күңел ачу, китап уку өчен зоналар булыр дип көтелә. Төзелеш белән Казан шәһәренең Акварий компаниясе шөгыльләнә. Әзерләнәбез. Яңа форматта, яңа җиһазлар белән китап укучыларыбызны үзебезгә күбрәк җәлеп итә алырбыз дип уйлыйбыз. Бездә кызыклырак һәм файдалырак булыр алабыз. Паркны төзү 2 этапта башкарыла. Ә менә китапханәдәге төзекләндерү эшләрен сентябрь ае ахырына тәмамларга уйлыйлар. Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Яңалыклар чыгарылышын күркәм эшләр эзеннән сәхифәсе дәвам иттерә. Репортажыбыз Балташ районынан әзерләнде. Биредә яшәүче бер туган Галиевлар калайдан йорт бизәкләр ясый. Күңелләрне ышаган һөнәр үзләштереп, хәләл хезмәт белән тормыш алып баручылар туган нигезләренә тугры кешеләр булганда, авыллар гөрләп торачак әле. Татар авыллары үзенең төзек, нык йортлары, бизәкле капкалары, тәрәзә излекләр белән аерылып тора. Күп очракта хәзер инде Иләрнең бизәкләре агачтан түгел, калайдан шелтәрләп ясала. Шундый матурлык тудыручы осталар белән танышу өчен без Балташ районы Кырмал авылына килдек. Авыл ул табигать кышагы, төзек йортлы урамнар, хезмәт сөючән кешеләр. Һәр өй хуҗасының нинди булуын, һәр бизәге һөнәрченең осталыгын күрсәтә. Бу матурлыкны тудыручылар бер туган Алмаз, Линар һәм Ниязгалиевлар. Алар белән без остаханәдә аралаштык. Осталар эшнең төп этаплары белән таныштырдылар. Хәзерге тәрәзә йөзекләрен төсле калайдан эшлиләр. Ул яңгырга, һава торышларына чыдам, төсе үзгәрми, төсен кояш алмый. Ә монда юқарак калайдан бизәкләр киселә. Татар халкының
иң яраткан төсеннән без традицион бизәк ясадык. Кола ишен беренче булып Галиевларның улы уллары Алмаз ирәнә. Бабайларыбыз да һөнәрче булганнар. Bir әни ягыннан бабай тимер эшләре белән шөгыльләнгән инде, әти ягыннан бабай тарак ясаганнар. Элек-электәннән инде безнең авыл белән инде. Укып бетергәч инде минем шәһәрне яратмыйм дип әйтеп булмый инде, но барыбер шәһәргә китәсе килмә, шу авылда әти-әниләр янында авылда каласы. Элек-электән бит инде татар халкы үзенең йортын, йорт тирәсен карап, матурлап кына торырга тырыша. Һәр вакытта да аның чиста матур инде. Безнең Балтач район җитәкчелегендә инде татар авылларын күтәрү өстендә бик нык эшлиләр. Эшмәкәрләргә дә бик нык ярдәм итәләр инде. Һәр вакытта да кешенең өйләре төзек, матур булсын дип тырышалар. Нияз Галиев шәһәрдә укып башка һөнәр алса да, яңадан туган нигезенә, гаилә эшен дәвам итәргә дип кайта. Бу минем яраткан һөнәрем дәген һәм эш урынындагы инде. Һәм керем дип әйтсәк була инде. Шушы әтиләрем, абыйларым башлап җибәргән эшне дәвам итәргә инде. Авылда калырга, авылны үстерергә. Һөнәрчеләр көнкүрештә кирәкле җиһазлар, савытлар, сувенирлар да ясый. Быел 9 май көнне район парадында алар ясаган танкта йөргән әле. Кешеләр инде үзләре рәсемнән кулдан ясаган бизәкләрне дәген алып килгән кешеләр булды инде. Клиентлар ел сайын арта дип кенә әйтик. Барыбер дә кеше теге берсеннән берсе күреп, ишетеп, көн сайын кирәк әйбер булмаса дагын, барыбер туганнары, якыннары, күршеләре өстәлеп, берсеннән берсе сөйләшеп әйтеп клиентларыбыз бар. Гаилә эшен егетләр үз балаларына да өйрәтергә ниятли. Бу эш асыл егетнең әти-әнисе авылдагы иң бәхетле кешеләр кебек тоелды. Чөнки уллары янәшәдә генә эшли, яшәүләре дә ерак түгел, оныклар да күз алдында үсәләр. Инде эш егеттә инде без тырыштык үзебезнең яныбызда калдырып, аларны инде үзләре теләгән һөнәр белән инде шөгыльләнергә, аларга мөмкинлек булдырырга тырыштык инде. Әлхәмдүлиллә, без бик рәхмәтле инде шушы халәткә килә алганыбыз белән, шушы дәрәҗәгә җитә алганыбыз белән инде Аллаһ Тәгаләгә инде ил көннәребезгә дип әйтәбез, хөкүмәтебезгә. Минем абыйларга карата фикер, хөрмәт шулай бит инде. Алар әйтә торган, менә мин дуа быйгыз белән ничек яшим? Инде сез дә шулай яшәргә тиешсез дигән фикерне әйтәдер идем, шулай бит инде. Бәлки шулар да кергәндер инде. Үрнәк кирәк бик нәрсә, үзеңнең яшәү рәвешең белән аларны тәрбияләргә бик җиңел. Кайыш белән тәрбияләп булмый. Мин аларга тигез дидем, мин инде зирәк читтәрәк калырга тырыштым. Әнә тигез, ул нәрсә әйтә. Алар балалар шуны тыңладылар, әтиләрне күзенә генә карап тордылар алар ишесе дә. Без бүгенге көндә тормыштан бик канәгать. Авыл җирендә үз эшләрен булдырып, аякларында нык торучы бу кешеләргә ничек сыкланмыйсың инде. Буыннан буынга һөнәрне генә түгел, кешелек кыйммәтләрен, милли байлыгыбызны да тапшырып килә бит алар. Ания Гайбадуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Казанның барыбызга да билгеле арт объекты турында бер яңалык сүз Бауман урамындагы сәгать хакында бара. Ул хәзергә йөрми, чөнки төп механизмын ремонтка җибәргәннәр. Әмма ул тиздән яңадан эшли башлар дип хәбәр иттеләр Вахитов һәм Идлибуй районнары администрациясендә. 4 августка кадәр сәгать йөрәге сынауларда була. Эшләр Восток фәнни-техник үзәгендә башкарыла. Механизмны монтажлау һәм файдалануга тапшыру бу якшәмбегә планлаштырылган. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы шушының белән тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.